de canım diyemin. Süygen yarımı şekilli şol süyli garmonu sırlarım. Garmonumla uzaklarını özüvü. Nik bulmasını bar iken ol garmonun da ko'ngili. Garmonumla uzaklarını özüvü. Nik bulmasını bar iken ol garmonun da ko'ngili. Aferin. Naq Feyzullah Tuyuş көбек айтты, çünkü Feyzullah Tuyuş өзінің гармондарына қатын қыз есімдері бере тұрған болған. Бізде гармоншылар күні оңайынан қонақта Татарстан Республикасының от қазанған артисті Разил Камалов һәм аның бик қимәтлі баба баяны. Разил, сәлем. Гармонларны сайратқан ир егетләргә, гүзәл затларга бүгін дан дип әйтәбез инде, 1000 тапкыр дан. Чөнки менә бүген шундый бәйрәм. Сенің арқылы Татарстан Республикасының барлық баяншыларын, гармоншыларын һәм ғұммен қолында гармон тұтып, андан күй шығара алған жігітні, қатын қызны, өзел затларымыз барысында бәйрәмлен қатлайбыз. Солай. Сен білейдің ме бүгін гармоншылар күні? 25 ноябрьне біз өзіміздің түркімде де бір-бірімізді құтлап, бәйрәм кебек өзіміздің ол күні бәйрәм итеп хис итәбез. Менә шушы матур алтын гармонның тарихы бар маның. Моның тарихы бик кыска гына, берничә ай гына диярлек. Бу чит илдән Италия шәһәреннән эшләтеп кайтартылды. Шундый Үзім теләгәнчә, жеңіл генә булсын, хәзер битендә яшь тә бара дигәндәй, билләргә дә бәрә башлады. Шуңа күрә менә шундый. Демәк бу иң зур классик баян инде авыр. Ансы Юпитерлар бар. Юпитер хәтле 20 килограмм түгел инде. Юпитердан 2 тапкыр жиңелрәк. Унда түгел хәтта. Бу 7,5. Шуңа күрә бик рәхәт, бик уңайлы. Ничә мондый шибәрләр синдә? Миндә аның Гүзәлем ничәгә җырның сүзләре? Куеныма аламын да. Сөйгән ярым. Менә бит сөйгән ярым диемен. Алар миндә шуттарга кирәк. Ничә икән алар? Аның олысы бар битендә минем, шул сез күргәнегез бар, Бугари дигәне кара баян, ансы олырак, аны инде күбрәк теге зуррак, масштаблырак концертларга тавыш кирәк булганда, аны алып барамыз. Җиңелчә бу битендә 2 тавышлы, двухголосный дип әйтәбез битендә безнең телдә. Анары электронный баян бар миндә, ул Совет чорында эшләнгән беренче электрон баян Тапас 1 дигән. Миңа әти. Аны әллә качан шул белек чакта бүләк иткән. Аны розеткага тыгасың да тартып торасы юк, баскылайсың. Үзе уйный. Анда шул дэнди тавышлары чыга инде. Хәзер эшлимисең ул? Эшли. Ул минем теге булачак киләчәктә качанда булса музейда сакланасы шул раритет инструмент булып саклап. Киләчәккә дә планнары бар. Хыялың бар. Ул чөнки андый уен кораллары хәзер юк диярлек инде. Ничек килде сиңа менә шушы гармон тотып бөтен халыкны әсир итү тарихы? Әтидән, әнидән, гаиләдән үзең кызыгып укый башладың. Ул төптән килә инде гаиләдән. Әтием уйнады, инде мәрхүм әтием. Ул уйнаганына мин дә кызыгып, аннары тарихны сөйлиләр иде, минем дәвәти прадедушка дип әйтим. Уйнаган булган гармонда элек битендә бик рөхсәт ителмәгән, дин буенча бик тыелган. Аннары ул качырып уйнаган булган эскерткә качырып куйган булган. Аннары бер заманны теге ат килеп күреген ашаган булган икән шуның гармонның. Һәм шул әйткән булган, теге утырып елаган инде борчудан. Аннары әйткән булган, минем балаларым туса, барысы да гармонда уйнаячак дип. Һәм аның балалары барысы да минем дәвәтием, булай инде дәвәтием, дәвәниләр, аларның поколениялары барысы да гармонда уйнаганнар. Шуннан теге миңа да ул ничектер әсир иткәндер инде. Исәнме менә шушы гармоннарның берсе? Гармон дәвәтинеке исән, ул авылда тора. Аннары менә аның эшен профессиональ рәвештә дип әйтгәндә мин укырга кирип, тәмамлап, дәвам итүче мин булам. Бердән-бер дип әйтергә була. Разил, ул гений, дахи, виртуоз булып тумыйлар, гений булып җитлегәләр бит инде. Сез укыган чакта да шундый тырыш идегезме? Бер чакта менә музыкаль мәктәпкә кергәндә шундый бар, иң авыр вакыт инде башлап җибәрергә. Мин авылдан килдем, 6нчы сыйныфта, 1нче сыйныфка музыкаль мәктәпкә кирдем. Ят мәктәп кирип китүе бик авыр иде инде. Аннары кирип киткәч, уже тартып алып булмады. Мин ничектер баянга гомумән
бик гашык булдым һәм ушул юлдан килеп талып куймыйча, тайпылмыйча, менә бүгенге көнгә кадәр эшләп Дәвам итәбез. Куйның алгансың икән, сөйгән ярып кебек хис итәсең икән. Әйдә инде менә шундый кыскача гына сиңа шундый сораулар. Без тиз генә төрле юнәлештә көйләр әйтәбез, син үзеңнең күңелеңә яки шундук ассоциация биргән яки искә төшкән көйләрне уйнарсың. Мәсәлән, татар халык көй дигәч шундук нинди көй? Без танырга да кирәк. Синнән Хәзер берәр менә шундый тезмә ишетәсе килә. Тизмә. татар халык көйләренә тезмә. Да сикереп торып биш килә шундук. Чит ил классикасы. Чит ил классикасы. Чөнки сез ил классикада өйрәнүчеләр. Үзебезнең җырларга әйләнеп кайтыйк. Үзебезнең менә классик яки ретро җыр дигәч, күз алдына күңелгә килә торган җырның көе. Алар бик күп инде. Мана Сине еллар буе тилемер, туймаса хремәге туймас, күзләрем сине күрер. Ике тавышка да хәтта тырышып карадык. Разил, нәрсә әйтик? Рәхмәт һәм бирүк уйна иҗат ит һәм халкыбызны үзеңнең талантың белән сөендер. Рәхмәт Алмас, рәхмәт Зөлфия. Рәхмәт, шулай тапшыруыбызны, көнебезне бизәгәнең өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без әйдә гармун тарта рекламага тукталыйк.